Маяк спорт комплексы базасында Татарстан Республикасы шаңғы ярышлары буенча җыелма командалар яңадан торгызу җыеннары үткәрделәр. Биредә бүген Олимпия чемпионы, президент һәм безнең район башлыгы булачак. Карагыз сюжетны. Кайда Біз мында тренировкалар ясыйбыз. тренировка мында килде сборга инде. Иә, сборга. Ну кайчан шөгыльләнә башладыгыз сез чаңгы спорты белән? Нәрсәсе кызык аны? Мин 3-нче класста Шөгыльләнә башладыгыз. Иә. Минем опам җигерде. Ул бик әйбәт җигерде. Ул КМС ясады. Оннан детский, юношеский, олимпийские игрыга барды. И миңа бик кызыклы булды бу Спорт. Иә. Хорошие имитационные, кроссовые круги. Вот. Ну, можно работать. Плавательный бассейн там открыли. Туда ходим, восстанавливаемся. Инновационный тоже какой-то там открыли. Тоже ходим, восстанавливаемся. Вот, все нравится.